Главные новости республики на ТНВ. Исәнмесез, дуслар! Бу кулинария белән бәйле тапшыру түгел, бу мин тапшыруы. Мин Гөлназ Сәфәрова белән Яңа гасыр телеканалында. Һәр атна безгә үзгәрәм дип хатын-кызлар килә, ә бу атна герое ир-ат. Ни өчен без монда? Без ир-атларны хәтта ашарга пешерергә дә өйрәтәбез. Ә геройның исеме Илнар. Аны тапшыруга тормыш иптәше Рушания алып килде. Барысы да ничек башланып киткәнен хәзер үзегез күрерсез. Ә? Керегез, Привет. Мин менә Илнар синең белән күрешергә килдем, чык әле. Ә син нәрсә аптырап калдың? Безнең тапшыруга кайберәүләр үзләре дә белмичә килеп эләгәләр. Бу атна герое Илнар. Безнең тапшыруга хатны аның тормыш иптәше Рушания язды. Ирем шундый эшчән, акыллы, сөйкемле, тик кибетләрдә йөрергә яратмый, киенергә яратмый, диеп язган иде ул үзенең хатында. Рушания, ирен хәйләләп, тиз генә чәчеңне алдырып кайтабыз, диеп, аны ир-атлар салонына алып килде. Ә анда Илнар белән Рушанияне без көтеп тора идек. Без, беләсезме, имиджыңны бераз гына үзгәртеп җибәрәбез. Ярыймы? Ул ярар диде, без башларга әзер. Солтанов Илнар Илгиз улы, 1984 елның 7 декабрендә Бөгелмә районы Татар Димескәе авылында туган. Хәзерге вакытта Казанда яши. Белеме, Бөгелмә индустриаль педагогик техникумын тәмамлаган. Илнар хәзерге вакытта төзелеш өлкәсендә хезмәт куя. Хыялы, пекарня яки кафе ачу. Пешерергә ярата. Ак Барс хоккей командасының җан атары. Гаилә хәле, өйләнгән. Тормыш иптәше Рушания белән өч бала үстерәләр. Сигез яшьлек кызлары Сәйдә, җиде яшьлек уллары Ислам һәм бер яшь тә җиде айлык кызлары Раяна. Илнар чисталык, тәртипне ярата, кешелекле, гаилә җанлы. Иң яратмаган әйберләре, ялган, икейөзлелек. Дуслар, Илнарны өстерәп дип әйтергә кирәк, алып кереп утырттык без әлеге ир-атлар территориясенә. Менә күрәсезме, ничек кызыклы момент, димме? Тормыш иптәше Рушания үзенең ире Илнарга сюрприз ясап, аны безнең тапшыруга алып килгән. Рушания, сөйлә әле менә бу моментны. Ничек син безгә алып килергә булдың? Ничек син аңа әйтмичә генә менә монда аңа шок ясап, әлеге салонга алып килеп җиткердең? Минем инде күптән бу тапшыруга ничектер Илнарны катнаштырасы килгән иде. Чөнки ул менә салоннар гомумән яратмый, кибетләрдә йөрергә яратмый. Ә кайсы ир-ат ярата соң? Кайсы ир-ат ярата? Кибетләрдә йөрергә яратмый. Аларга инде стиль сайлый башласаң, әйдә моны киеп кара, тегене киеп кара дисәң, юк, менә категорически ул аңарга каршы. Менә ул бер әйберне генә кия дә, все, шуны алабыз, бетте, китте. Шуны Минем ирем гомумән миңа шалтыратып кына әйтә әле. Минем свитерым ни кирәк миңа, шундыйрак төстәге алып кайт әле. Мин әйтәм, ничек алып кайтам соң мин синсез? Ну керде берәр нәрсә ал инде шунда ди. Шулай ук кибетләргә йөрергә яратмый. Мин дә шулай берничә тапкыр аңарга кием алып кайтканым бар. Хәзер инде менә безгә куртка сайларга кирәк. Бәлки сез бүген сайлашырсыз. Аннан соң менә бу Прическасын да ничектер үзгәртәсе килгән иде, теге. Илләр утыра. Күпме әйбер монда үзгәрергә теләгән дип. Хәзер хәзер шулай иттереп мин аларга сюрприз ясарга булдым. Әле ул үзенең кайда килгәнен, нәрсә эшләп утырганын да аңламыйча утыра, конечно. Но Алла бирсә, үзенә ахыры ошар дип уйлыйм инде. Илнар, син беләсеңме? Әйт әле, ничек алып килделәр сине монда? Кая алып киләбез, кая барам дип алып чыгып китте Рушания. Менә Ислам улымның бер тапкыр чәчен алганнар инде монда. Минекен дә монда алабыз диде. Минем үзем дә парикмахер бер әйбәт кенә ала инде. Ике көн кырынма, сакалың килешә дип йөрде. Менә килдек, Ислам чәчен алдырга килдем. Еще мин спортивка, мин күбрәк спортивкага, спортка нитәм. Киемнәр, кроссовки. Да, киен әле ди, чәч алгач, может, берәр кафега кереп чәйләр эчербез дип, матурак киендереп чыгарып җибәрде. Молодец. Чыксам, я, мин нидә? Шаккатып менә. Шоке, русча әйтмешли. Ә син аптырап калдың. Илнар, Илнар, ә син аңлыйсыңмы соң, Рушания сине ни дәрәҗәдә ярата, әйеме? Менә шулай сюрприз ясап, әгәр дә ул сиңа әйтсә, әйдә Гөлназның тапшыруына барабыз, әйдә үзгәрәбез дип, син юк дип әйтер идең, шулаймы? Юк, әлбәттә, мин килмәс идем, наверное. Килмәс иде, әлбәттә, юк дигәр иде. Чөнки белмим ни өчен, ләкин татар ир-атларының менталитеты шундый, юк, күрсәләр нәрсә дип әйтерләр, юк, ә нәрсәгә үзгәрергә, чәчем бик килешле, свитерым бар, мин свитерымны киеп куям да шулай йөрим дим. Ә юк, Илнар, камиллеккә чикләр юк. Без, син болай да сөйкемле, чиста, булган, уңган ир-ат, димме? Гаиләле, өч бала әтисе бит әле. Ләкин безнең тапшырудан соң син гомумән икенче төрле булып үзгәреп кайтып китәчәксең. Аңлыйсыңмы? Менә бу үзгәреш синең эчеңдә дә чагылачак. Ышанам инде. Алла бирсә, Алла бирсә. Чәчләреңне үзгәртеп, э, кием э, стилен э, сайлап сиңа бүтән стиль тәкъдим итәчәк безнең стилистыбыз. Илнар, аннан соң бит әле бу теге үзгәрү генә түгел, ә үзенә күрә бер ял. Без барбершопта, монда бары тик ир-атларны гына кертәләр әлеге салонга, әйеме? Мин һәм мастерлар искәрмә булып торабыз. Камерага карап, Илнар әйтә аласыңмы, Рушаниягә эләкмәячәк, бер нәрсә булмаячак моның өчен дип? Ну, белмим инде кайткач. Сөйләшәсе булыр әле бу сюрприз өчен. Ну, хәзергә без сине алып калабыз. Илнарның гаиләсен без озатабыз. Ә барлык үзгәреш этаплары махсус ир-атлар салонында узачак э, һәм сез үзгәреш этапларын күзәтә аласыз. Нәрсәдән башлыйбыз, нәрсәгә тукталабыз. Безнең белгечләребез сезгә мастер-класслар да күрсәтер. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында Аллага тапшырып башлыйбыз. Киттек, Илнар, киттек. Әтием, чык! Ой, Алла! Привет. Ныклы адымнар белән Илнар, без Мира янына килеп керәбез. Мира, исәнме? Исәнме. Илнар, бу синең мастерың, чәч мастерың, барбер мастер Мира. Бу безнең героебыз Илнар. Илнар әле безнең э, үзен бик иркен хис итеп бетерә алмый, име? Чөнки аны монда хатын алып килгән алдалап. Э, и баланың гына чәчен кисәбез дә кайтып китәбез дип. Шуңа күрә ул шок хәлендә. Хәзер монда әкрен-әкренләп сиңа ияләшәчәк. Э, Илнар, чынлап та утыр, утыр креслоңа, менә синең креслоң. Оныт бөтен мәшәкатьләреңне һәм Мирага ышанып үзеңне тапшыра аласың. Мин аңлыйм, синең үзеңнең мастерың, әйме? Үзеңнең парикмахерың бар. Син барасың аңа, ияләшкәнчә кистерәсең чәчеңне, сакалыңны эшләтәсең. Ләкин бу бит үзеңне икенче кулларга тапшыру, ул үзеңне икенче төрле күрү мөмкинлеге. Мира, нәрсә эшләтмәкче буласың? Әйт әле менә чәче. Мин монда тагын да күрәм бу челканы. Теге бер герой бар бит. Азат. Шундый, Азат, Азата. Мин, мин менә бу челканы алып атырсың дип уйлаган идем дә, чөнки модалы түгел бит, әйме? Мин челкаларны яратмыйм. Илнарның иң куркыныч төше өнгә әйләнәчәк. Илнар, нәрсә кирәк соң ул сиңа ул челка? Ну, килешкән кебек, яшьтән үк челка белән инде өйрәнелгәндер, күрәсең. Өйрәнелгән. Менә бу ачкычсыз өйрәнелгән. Капка шикелледер, ачыла да яба бөтен әйберне. Капка шикелле. Юк, анда синең бернинди шрам юк, шулай бит? Матур гына анда болай иттерә. Кара ничек менә болай күтәреп куйгач та әйбәтрәк кебек инде, әйме? Ачылып китә ул бит. Ачылып китә. Ә син моны көн саен тарап куясың инде болай иттереп алган, әйме? Булсын дисең инде син чак. Бу теге челкага ияләшкән хатын-кызлар кебек инде. Әйе, әйе. Алар да безгә килгәч каравыл кычкыралар. Алмагыз челканы, алмагыз дип. Ә без алабыз. Ярар, Аллага тапшырдык. Кил, килгән килгән монда кире юл юк инде, әйме, Илнар? Ә сакалны алып атмаячакбыз, әйме? Юк, ул монда килешеп кенә тора. Бик бруталь. Бер-ике уй бар. Төреп куялар хәзер бит инде. Ой, бу спа процедурага үзем дә утырыр идем әле сакалым, мыегым булса. Кызлар, егетләр, уңышлар телим мин сезгә. Ярыйм, берничә сәгатьтән соң без сезнең белән очрашырбыз. Мин монда күрәм, сезгә өч процедура, чәч алырга, сакалны матурлайтырга һәм инде камуфляж ясарга. Камуфляж беләсезме нәрсә икәнен? Ну, риза. Ну, риза. Миңа ошый бу герой. Белми нәрсә эшлиләр, бәлки риза. Ә хәзер әле көзгене ябырга кирәк. Без тапшыруда катнашырга булган, имиджларын үзгәртергә теләгән ир-атларыбызны хатын-кызларның матурлык салоннарына алып бармыйбыз. Ир-атларның үз территориясе бар. Ир-ат территориясе ул барбершоплар. Замана терминнарын кулланып сөйләшсәк, ир-атларның чәч мастерлары барберлар дип атала. Барбер, барба сүзеннән алынган, инглизчәдән сакал диеп тәрҗемә ителә. Димәк, барберлар алар әле ир-атларның чәчләреннән тыш, әле тагын сакал-мыекларын да рәткә китерүчеләр. Барбершопларга бары тик ир-атлар гына йөри. Монда сакал кыру, мыекка тиешле һәм кирәкле форма сайлау кебек процедуралар аерым бер спа рәвешендә уза. Кайнар тастымал белән битне уратып алу, геометрик төгәллек белән сакал-мыек кыру һәм чал төшкән чәчләргә натураль төс өстәп, камуфляж ясау теләсә кайсы ир-атны ял иттереп, яшәртеп җибәрергә сәләтле. Ничек сезнең хәлләр? Сакал эшләнгән, күрәм, челка алынып аткан. Менә бер яктан карасаң, нәрсә инде ул челка? 2 сантиметрлы челка дип уйлыйсың. Аны алып аткач, нәрсәдер үзгәрмәс кебек тоелган иде, әмма ләкин менә бит тулы образ үзгәргән һәм барыбер ир-атларның прическасын үзгәртеп тә имиджны алыштырырга мөмкин икән, Мира. Бу безнең нәрсә дип атала? Камуфляж. Илнар, курыкма. Илнар, бу теге хатын-кызлар чәчен буйлар да андый чәч буяу дип бер үк уйлый күрмәгез. Махсус ир-атларның чәчләре өчен натураль тонга кертә торган шундый катнашмалар бар. Мин менә эстрададагы кешеләрне әйтә алам, алар бөтенесе дә камуфляж ясаталар. Менә бәреп үтермәсәләр әйтим инде сер итеп кенә, Айрат Ильясов, әйме? Булат Бәйрамов, алар һәрберсе дә камуфляж ясаталар, чөнки бөтен тышкы кыяфәт. Теге элек кенә ул ничектер көлке иде. И, ир-атлар чәч буяганмыни дип. Э, элек бит әле ир-ат краскасы да юк иде, әйме бит, Мира? Ир-атлар өчен чәч буяу юк иде. Хатын-кызныкы белән буйыйлар. Ә хәзер э, ир-атлар өчен косметика да бар хәтта. Дуслар, берничә минуттан очрашырбыз, бездән аерылмагыз. Э, әлеге процесстан соң без инде көзгене дә ачырга әзер булачакбыз. Чәчкә урнаштырам. Аннары болай күтәреп куям. Матур иттереп булсын өчен. Күрәсезме, ир-атлар, үзегезне матур иттереп ясар өчен бер минут кына кирәк, күп түгел. Илнар әзер. Илнар әзер. Чәчләрен ясаганнар, ә сакаллары Мира. Син моны линейка белән ясыйсыңмы әллә соң? Юк, менә бу ике кул белән. Геометрик сызымнар күрәбез без монда. Беләсез, барысы да шундый төгәл, барысы да үлчәнгән һәм чиста, пөхтә, матур. Дөресен генә әйткәндә, менә мин уйлаган, нәрсәне үзгәртәсең инде монда? Ике бөртек чәч бар дип, әйме? Ләкин шушы ике бөртек чәчне дә алмаштырып, әзрәк кенә камуфляж ясаганнан соң, гомумән, икенче кыяфәт барлыкка килә. Ә? Шулай. Илнар, Илнар, син әле бүген тормыш иптәшеңә мең рәхмәтләр әйтеп туя алмассың. Без синең белән сөйләшербез диеп килгән иде. Карарбыз. Илнар, күзеңне ач, ач күзеңне, әлеге көзге ябык. Хәзер әй ул куркып утыра. Көзгене без ачабыз һәм син челкаңның юклыгын күреп алырсың иң беренче чиратта. Бисмилла ди. Оп! Кем соң бу? Алла. Илнар. Әйбәт. Кара челка юк. Э, күрдегезме, интонациясе шунда үзгәрде. Әйбәт. Икенче төрлерәк. Ошый. Ошый бит, Бруталь. Шундый сексуаль һәм шундый көчле ир-ат. Монда әйе теге уйларга кирәкми. Матурлык салонына килә икән, хатын шул ясап җибәрәләр дип. Менә, менә мәсәлән. Супер. Үзем үземне танымыйм әле монда. Берәр өеңә кайтырсың син бүген. Юк, безне Харушания үтерә. Шуңа күрә. Әйбәт, Шаярабыз гына, шаярабыз. Мира, мең рәхмәт сиңа. Мең рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Син үз эшеңнең остасы, рәхмәт сиңа. Үзе шаяра, үзе көлә, үзе нәрсәдер шунда тиз эшләп ата. Молодец, рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Киттек, Илнар. Без әле киенергә барганчы синең белән башта беләсеңме нәрсә эшлибез? Ашарга пешерәбез. Әйе, дуслар, без ир-атларны тапшыруыбызда ашарга пешерергә өйрәтеп тә кайтарабыз. Илнар ашарга пешерә беләм диде, әйме? Менә хәзер осталыгын күрсәтер. Без Руслан Шарафутдиновның Секреты татарской кухни тапшыруына килдек дип уйлый күрмәгез. Казанда бар шундый э, кулинария студиясе һәм анда шеф-повар Марат эшли. Без Марат янына килдек әлеге студиягә. Илнар, Рушания әйтте, син ашарга пешерә беләсең диде. Бу дөресме? Дөрес. Нәрсәләр пешерәсең? Төрлесеннән була. Өйдә менә ялларда балалар күбрәк шурма ярата, шурма пешерәм мин. Төрлесеннән инде. Нәрсә башка бер. Өчпочмакка юк, камыр белән дус түгел әле алай. Дус түгел. Марат, ә менә күп балалы әтиләргә, гомумән, әле бик үк пешерә белмәгән ир-атларга иң тиз пешерелә торган берәр ризыкны син безгә бүген тәкъдим итсәң иде. Пешерәбез паста. Итальянча паста креветка белән. Вот, как раз таки иң җиңел шундый ризык инде. Без бөтенесе ингредиентларны монда күрәбез. Әйдәгез алайса, егетләр, эшкә керешик, шулай бит, мин сезгә бераз гына ярдәм итеп торырмын. Беренче мәртәбә инде безгә башларга кирәк пастаны пешерергә, а именно куярга кирәк суны кайнатырга. Суга обязательно салырга кирәк булыр тоз и әзрәк кенә подсолнечный май. Менә без э, пешердек безнең пастаны. 5 минут үтте. Хәзер инде әзрәк кенә кирәк майны салырга. Майны, чтобы күпне салмаска, зур бармак белән куябыз и әзрәк кенә болай итеп күрәбез. Безнең э, паста ул җабышмый инде, ул майланды. Пастаны, э, разумеется, варить итәргә кирәк инде. Ничек ул итальянча әйтелә аль денте. Аль денте ул на зубок дигән әйбер, слегка недоваренный. Нишләп шулай? Э, без аны э, до конца пешермибез, аль денте ясыйбыз. Э, шуңа күрә без монда аны доготовить итәбез. Әйе, кайбер кеше пешереп пешерә башлый да, ул анда ябышып бетә. Ябышып бетә, каша була инде. Әйе, боткага әйләнә. Монда исә аль денте. Әз генә пешмичә калырга тиеш. Дуслар, итальянча паста әзер. Шушы кулинар студиядә шеф-повар Марат пешерергә өйрәтте. Инде хәзер Илнар үзеңнең гаиләңне ала бирсә, шушы тәм-томнар белән сыйларсың. Ә безне алда чираттагы этап, үзгәреш этабы көтә. Ул киенү һәм безне стилист Лениза Черскова каршы алыр. Дуслар, хәтерлисезме, безнең тапшыруга Илнарны ничек алып керделәр? Алып керделәр, менә аның тормыш иптәше Рушания һәм ул алар уллары Ислам белән генә килгәннәр иде. Ә хәзер карагыз әле, бөтен гаиләләр белән тезелешеп килеп бастылар. Ислам, сәлам. Ислам да киенгән әле монда, аппак күлмәкләр белән. Ислам, таныштыр әйдә, сеңелләрең белән, апаң белән таныштыр. Бу инде апаем Раяна. Рая. Бу, бу апам Сәйдә. Бу әнием инде Рушания. Ага. Хәзер әтиеңне каршы алабыз, димме? Ә бу безнең, дуслар, исегезгә төшерәм, безнең стилистыбыз Лениза Черскова. Без Илнарның образын эшләгән арада Лениза монда сәүдә үзәгендә киемнәр әзерләп, өч образ барлыкка китерде. Һәм без беренче образны күрергә әзербез. Ислам чакыра әтиеңне әйдә. Әтием, чык! Ой, Алла! Привет. Син Илнармысың? Юк, бу Леонардо Ди Каприо. Леонардо Ди Каприо ошаган. Без әле үзебезнең күзләребезгә дә ышанмыйбыз кызык кебек. Привет. Җылап җибәрмәсәң. Балаларның реакциясен берничек тә уйнап булмый, күрдегезме? Сәйдәне һы, һы дия башлый. Бу, минемчә, Илнар хәзер Леонардо Ди Каприога ошаган. Бер карасаң, бик стильный образ, casual дип атала һәм спортшик белән бәйләнгән. Чөнки аның өчен удобство беренчедә. Монда барысы да бик зәвыклы күренә, ләкин шул ук вакытта ул кроссовкиын да киеп алган, Чалбары да аның йомшак, уңайлы, теге йөрергә тиз генә, әйме? Ниндидер артык әйбер дә юк, кардиган киеп куя да, шарфны ураса урый, урамаса юк, китте, булды, чаба ала үзенең эшләре буенча, әйме? Аңа уңайлы, аңа комфортлы һәм шул ук вакытта ул әллә каян күзгә күренеп тора торган ир-ат. Ну, барыбер, ах, ничек котылдык әле шул челкаңнан без синең, ә? Зин, зинһар үстертмә шул челканы. Шул челканы алып атар өчен китерде бит Рушания үзенең ирен. Шәп, миңа ошый. Шәп, миңа да бик ошый. Бу яңа Илнар инде хәзер. Стильный образ. Ага. Яратам әтине. Ха, икегез дә шундый стильный булып йөрисез инде. Кара менә, күрсәт әле үзеңнең стильле әйберләрен. Карагыз әле. Ай, хәтәр малай бу, хәтәр малай, хәтәр әтисе. Болар икесе дә хәтәрләнеп кенә йөриләр инде. Ә Рушания хәтта елый. Рушания, нигә күзеңә яшьләр килде? Белмим. Ярата. Ярата. Күрәсезме, бу бит шатлык яшьләре чынлап та. Ирен яңа образда күрү. Ә миңа беләсең нәрсә ошый? Миңа Илнарның э, үз-үзен тотышы ошый. Аңа ошый, ул ул балдеет бу образыннан үзенең. Һәм менә аның икенче образы. Көз көне ул менә шулай торып Казан урамнары буенча үтә алачак. Илнар, рәхим ит! Ә болай гомумән бизнесмен кебек. Эй, Ходаем. Эй, Ходаем. Мин Рушаниягә карыйм да, Рушания, син теге свиданиега җыенган кыз кебек, болай кулларын куйган. Теге оча, оча үзенең яратканы янына. Мин яңадан гашыйк булдым, яңадан гашыйк булам. Син шундый матур әтием. Мин сине яратам. Мин сине яратам. Менә, э, белмим, сез минем белән килешерсезме, юкмы? Мин кеше белән аралашканда, кеше миңа нәрсә тәкъдим итә икән, шул ук э, төзелеш өлкәсеме ул, бүтән өлкәме, име, э, мин беренче тышкы кыяфәтенә карыйм барыбер. Ничек киенгән ул, пөхтәме, чистамы ул, име? Ә менә мондый кеше килеп, шулай чиста-пөхтә стильле киенгән, име, ул ничектер килеп үзенең сүзен сөйли башлаганда ук, үз-үзенә ышанып сөйли башлый бит инде ул аны, име? Кешедә дә ышаныч уята. Һәм мондый кешегә чынлап та ышанасы килә, мондый кешене сатып аласы килә, мондый кешегә ярар, әйе диясе килә. Шуңа күрә, Илнар, э, яңа киемдә яңа җиңүләр телибез сиңа. Каршы алабызмы өченче образын? Күрәбезме хәзер? Әйдәгез әле. Бик матур. Менә нинди була ул затлы, үз-үзенә ныклап ышанган ир-ат. Бруталь. Бруталь. Аның күренеп тора, эчтә менә болай теге, үз-үзенә ышанып, башы күтәрелгән, хәзер аңа ошый бу образ күренеп тора. Һәм аңа комфортлы. Менә мин әле бу тапшыруга килгәндә дә э, шундый фикерләр э, булды. Алып килергәме соң инде? Алып, бер яктан алып, алып та киләсе килгән кебек, ә икенче яктан инде үзем уйлыйм инде, ир-атны нәрсәсен үзгәртеп була инде? Хатын-кызны инде аны прическасын да ясап була, чәчен төсен дә үзгәртеп була, маникюр, педикюр дигәндәй, ул хатын-кыз ничектер үзгәрә. Ә ир-атны инде шул ук кыска чәч, шул ук инде теге сакал дигән кебек инде. Шундый э, ниләрем булган иде, конечно, сомнениеларым. Но менә Аллага шөкер, иртән килгән кеше түгел инде бу, минем белән моңынчыга хәтле яшәгән кеше түгел. Мин инде хәзер ул Илнарны оныттым да. Хәзер минем каршымда басып торган Илнар, болар инде э, икесе ике төрле кеше. Рәхмәт, кызлар, сезгә. Шунысын да әйтеп китик, Илнарга э, Өч бала әтисе булу бик килешеп тора. Менә ул ханчик басып тора, әйме? Э, сөйкемле, яраткан хатыны, яраткан өч баласы. Илнар, рәхмәт качмавыңа. Безнең безне безне килеп күрде дә, исегезгә төшерик әле бу мизгелләрне, искә төшерик әле аны ничек килеп кергәнен, әйме? Ярый әле качып китмәдең син. Кая эләктем мин, булды сау булыгыз диеп. Ул күнде, ул ярый утырып карыйм дип алды. Синең ул вакытта нинди хисләрең булды эчеңдә, Илнар? Нәрсәләр уйладыгыз шул моментта? Ул вакытта бик каты ачу килгән иде Рушанияга. Алдалап алып килгән өчен ул эләккәч кереп. Үзем дә аннан нитеп куйдым инде, может, әйтәм, үзгәрербез. Прическалар үзгәрә дип шунда сөйләделәр дә, әйтәм, калырга булдым инде. Нишлисең, качып булмый бит. Ничек сиңа нәтиҗәсе? Гөлназ, бик зур рәхмәт сезгә. Менә бик матур, бик миңа ошый. Үзгәрүмә, еще балаларыма, Рушанияга ошагач, мин бик шат. Аллага шөкер. Шулай киенәсезме? Амин, Алла бирсә, киенербез. Сезгә бик зур рәхмәт. Иң мөхиме менә бу гаиләгезне саклагыз. Сезнең бәбкәләрегез исән-сау булып, менә шулай бер-берегезне яратып күрәсезме? Кемдер стиль ягыннан этеп, кемдер тагын нәрсә ягыннан этеп, бер-берегезне гел һәрвакыт шулай саклап, яратып яшәгез, яме? Сезнең гаиләгезгә күзләр тимәсен. Амин. Молодцы, молодцы. Ир-атлар, күрәсезме, курыкмагыз. Сез нәрсә, куркасызмы, каушыйсызмы, ояласызмы? Безнең тапшыру ишекләре сезнең өчен дә ачык. Дуслар, сез мин тапшыруын карадыгыз, сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова, Лениза Черскова булды. Без сезнең белән саубуллашабыз. Бу мин тапшыру иде Яңа гасыр телеканалында. Еженедельно о самом главном смотрите 7 дней на ТНВ.